أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جمعаларыңыз мубарак болсын жамаат сізді мында көргенге шатмын шушы мубарак күнінде һәм иншалла біз дәрісімізді давам етеміз һәм келіп жеттік біз ислам деген бөліміне нәрсе ол ислам ислам бірден бір яратушы болған Аллахқа буйсынуны білдірә буйсыну ислам яғни біз буйсындық һәм Аллах Тағала буйсыну ул күндерген кануннарга нигезләнә һәм Мухаммад алейхиссалату вассалам әйткәннәрен кабул итүне һәм аның кушканнарын үтәүне дә күздә тотыла. Яғни без буйсыну дигәчтә нәрсәгә буйсынабыз? Аллаһның әмерләренә. Аллаһның әмерләре кем аша килде? Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям аркылы килде. Һәм яғни шушы пәйгамбәрбез нәрсә безгә китерде? Шушы әмерләргә буйсынудыр. Яғни кушканнарны үтәү һәм тыелганнардан тыелу. Һәм исламның 5 нигезе бар. Беренчесе шахадат. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух. Шахадат китердем, Аллаһтан башка илаһ юк. Һәм шахадат китердем, Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аның хак илчесе, ягъни пәйгамбәрдер һәм иң беренчесе аның кулыдыр. Мухаммадур Расулуллах. Икенчесе намаз. 5 вакыт намаз. Яғни исламны беренче нисез шахадатсыз күз алдына да китереп булмаймы? Шахадат китермичә ничек ислам була? Имерчә әлбәттә Аллаһка ышануны, яғни шахадатты китерү. Икенчесе намаз. Намазсыз да без исламны күз алдыбызга китерә алмыйбыз. Һәм өченчесе саум, яғни роза тоту. Рамазан айындагы ураза. Дүртенчесе закат түләү, яғни әлбәттә нисаб булса, бай кешеләр өчен ул фарыз гамәл. Һәм бишенчесе хаҗ. Яғни мөмкинчелек булган вакытта кеше өстендәге бурычы, вазифасы ул да хаҗ кылу. Шушы 5 әйбергә нигезләнә ислам. Һәм дәвам итәбез мукаллаф сүзен карыйк. Мукаллаф нәрсә ул? Һәм яғни мукаллаф кем ул? Мукаллаф ул акылында булган, өлгергәнлек яшенә җиткән кеше. Яғни әгәр кеше мукаллаф булса, аның өстенә вазифалар төшә, бурычлар төшә. Яғни шушы мукаллаф булгач та Аллаһның әмерләрен ул үтәргә бурычлы була. Яғни нәрсә Аллаһ тарафыннан безгә кушылган, шуларны үтәп, нәрсәдән Аллаһ Тәгалә безне тыя, шуңардан тыелырга тиешледер ул мукаллаф кеше. Һәм шушы мукаллафның 2 шарты бар. Мукаллафның 2 шарты бар. Беренчесе акыллы булу. Яғни теге психик бер авыру булырга тиеш түгел аңарда. Үз акылында булырга тиеш. Һәм икенчесе бәлигъ булу. Бәлигъ яғни җинси җитлеге. Яғни шушы бәлигъ булу да ул кешенең физигына карый. Кайбер кешеләр иртә җитешә, кайбер кешеләр соң җитешә. Ансы яшәгән урынына да карый. Мәсәлән, малалар, алар 12 белән 15 яшь арасында бәлигъ булалар. Кызлар да
9 белән 15 яшь арасында. Анда бәлигъ булуның билгеләре бар. Аны беләбез инде, җегет кешенең мәни чыгарга тиеш, мәни чыкса ул бәлигъ була. Һәм кызның каны, ягъни месячный башлана. Ул вакытта кыз уже җитешкән була, ягъни бәлигъ була. Һәм әгәр баланың, шушы кешенең мондый күренешләр булмаса, бәлигъ булу күренеше булмаса, ягъни кыз ирнең мәни чыкмаса, кызның каны чыкмаса, 15 яшенә хәтле, 15 ел ул да ай тақвим буенча, то есть календарь буенча, безнең милади нисенә санасак, 14,5 була инде. 14,5 яшьтә бала бәлигъ була. Анда шушы ниләр күрендеме, күренмәдеме? Всё. Бу уже чиге. 14,5 яшьтә уже бала бәлигъ була. Җитештеме, җитешмәдеме? Всё. Бу чик. Шушы яшьтән башлана инде. Аның өчен фарзлар, аңа фарзлар йөкләнелә, ягъни намаз уку, ураза тоту һәм харамнардан саклану. Ул инде бөтен үзенең гөнаһларына җавап бирәчәк. Һәм гыйбадат кылганда да аның өчен әлбәттә я ни бирелә, әҗир савап, я гөнаһ бирелә. Ягъни шуннан санала инде башлый. Санаулар башлый. Һәм нинди вазифалар бар мукаллафның? Шушы барлык эшләр мукаллаф өчен барлык эшләр 7 төргә бүленә. Шуларны без бик яхшы белергә тиешлебез. Нинди төрләр ул? Иң беренче төр ул да фарыз. Без бик яхшы беләбез. Фарыз нәрсә ул? Тиеш булган эш. Аның өстенә йөкләнелгән эш. Ягъни фарыз ул Куръанда язылган гамәлләр. Мәсәлән, намаз уку, ураза тоту кебек эшләр. Алар фарызлар. Ягъни шушы фарызны кеше үтәгән өчен Аллаһ Субханаһу Тәгалә әҗир савап бирә. Үтәмәсә гөнаһ булып санала. Ягъни намазны укыса, Аллаһ Тәгалә әҗирләр бирә, укымаса, Аллаһ Субханаһу Тәгалә гөнаһ яза. Һәм фарыз да 2 төргә бүленә. Фарз айн һәм фарз кифая. Фарз айн бу инде һәр мөселманның шәхси бурычы. Мәсәлән, гыйлем алу, намазны өйрәнү. Бу фарз айн, бу һәр бер мөселманга тиешле булган фарыз. Фарз кифая ул, мәсәлән, җәмәгатьтән бер кеше үтәсә аны, бөтен кешеләрдән төшә ул. Мәсәлән, монда хәзер бер кеше, шундый бер нине күз алдыбызга китерик, бер кеше керде, ассаламу алейкум диде. Һәм аңа җавап бирү бөтен кешенең өстенә төште. Фарзы кифая булды. Һәм бер кеше ва алейкум ассалам дисә, бөтен кешедән ул төшә. Бөтен кеше гөнаһтан кутыла. Яки бер авылда 2 кардәш ачуланышып йөриләр икән, сөйләшмәйчә, душманлашып, бөтен авыл өстендә гөнаһ. Тавышта беркем дә аны шушы 2 кардәшне дуслаштырмый. Бөтен авылга гөнаһ санала. Әгәр шушы авылдан бер кеше шушы 2 кардәшне дуслаштырды икән, бөтен авылдан шушы гөнаһ алына. Бу фарз кифая. Ягъни кемдер берсе булса да аны үтәргә тиеш. Фарз айн ул һәр кеше үтәргә тиеш булган гамәлләр. Мәсәлән, шулай ук авылны алыйк, һәр кешенең шушы авылдагы һәр кешенең өстендә фарз айн нинди? Гыйлем алу, намазны ничек укырга, уразаны ничек тотарга, уразаны нәрсә боза, намазны нәрсә боза, шуларны белергә тиеш һәр бер мөселман. Бар гыйлем айрыла. Фарыз ул Куръанда язылган. Ягъни аны ничек берничек тә нитеп булмый, юк дип әйтеп булмый. Аны инкар итеп булмый. Аны инкар итсәң, фарызны инкар итсәң, инкар иткән кеше кафир була. Әмма ләкин ваҗиб,
Vacib ул хадислардан килә. Vacibni inkar etgan kishi kafir bo'lmay. Gunohli bo'la. Ammo lekin kufrlikka tushmay. Shuning bilan farzdan ayrıla. Farzlar alар butunsi Qur'onda yozilgan. Vojiblar alар butunsi hadislardan kelgan. Uchinchisi sunnat. Sunnat narsa ul Peygamberimizning so'zlari, onun qilgan g'amali yoki u dashmiy rizam bo'lgan aybirlar. Masalan, sahabalar bir g'amal qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ularga bir narsa aytmadi. Teginchiga aytadilar, молчаливое согласие. Ул да sunnat deb sanala. Ya'ni ul rizalik shuni bilan ko'rsatdi. Agar durust bo'lmasa edi, Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qat'iy bir ravishda aytari, ul yaramaydi deb. Ammo lekin dashmagach, demakki, dinga qarshi kelmadi, ham savobli ish bo'lib sanaldi. Ham sunnatda ikki nega bo'lina? Ikkiga bo'lina. Birinchisi sunnat muaqqada, sunnat g'ayri muaqqada. Sunnat muaqqada Payg'ambarimiz gil ishli turgan amallar. Masalan, namozdagi sunnatlar. Ular butunsi sunnat muaqqada. Aytik, ertangi namozning 2 rakat sunnati. Vaqti bo'lgan vaqtda ani o'qiydi. Qay vaqtda ani o'qimaydi. Yoki yastu namozning sunnati bor. Oldan, farzning oldinda. Ul da g'ayri muaqqada. Ani Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'qidi da, ham qay vaqtda o'qimadi. Ham dörtinchisi ul da mustahab. Ya'ni boshqaruvi xo'p ko'rilgan amallar. Ul da sunnatga yaqindir ul. Masalan, nafil namozlari. Tegi nechga aytik, boshqa namozlardan tish, mana shukr namozi, tavba namozi yoki nafil ro'zalar, Ramazon oyidan tish bo'lgan ro'zalar. Ular butunsi mubah. Mustahab. Yaxshi amal, savobli amal. Ham beshinchisi mubah. Ul har turli nechga aytik, neytral bir amal. Masalan, yo'qlov, ashov, o'tiruv, ishu tegi biz kunda ishli turgan ayblar endi, amallar. Ham oltinchisi ul da haram. Haramni endi biz yaxshi bilamiz, ayman. Haram narsa tiyilgan ishlar. Запретные. Tegi ruscha aytilar, запретные. Ular bizning dinimizda qat'iy tiyila. Haramlar da ular butunsi shulay Qur'ondan olingan. Ya'ni Qur'onda Alloh subhanahu va taolo ularni yozdi. Shuning uchun ularni ishlagan kishi, haramni ishlagan kishi gunohli bo'la. Haramni ishlamagan kishi, agar kishi bir haramni ishlayim deb niyatlab uni ishlamasa, inshaalloh Alloh subhanahu va taolo ajrda yozadi. Ammo lekin agar kishi inkor eta, ayta ul haram tugul deb, ul kafir bo'la. Chunki ul Alloh subhanahu va taolaning so'zini inkor eta. Qur'onni inkor eta. Masalan, musulmon kishi Allohga o'shana. Ham bir kuni eshitdi. Bo'ldi shunda hali ishlaysan. Aldandi. Ayman. Tegi bir kimda garantiya yo'q. Aldanmas deb. Allah shayton har vaqt bizni nasharga indi. Nashar yoqqa turta bizni. Ham kishi oldi. Haram yasadi. Ya'ni olik xamirni o'ynag'ash. Ayman. Aning tegi ishda nasadir nitadir ana. Ammo agar kishi aytay ekan, yo'q, u harom tugul bit endi. Buni bitdagi, mana aytishlar bor, bitdagi. Kunda bir 100-150 gram ishsang,
Файда бар. Андый кешеләр дә бар. Әгәр шулай әйтә икән ул, аны харам икәнлеген кабул итми икән, ул вакытта ул кеше күферлеккә төшә. Ул диннән чыга. Менә теге әйтүчеләр бар инде. Теге шарап, вино көндә 50 грамм ичсәң диләр, файда гына китерә. Юк. Һәм җиденчесе дә ул да макрух. Макрух ул да харамга бик якын. Ул да тыелган әйберләр. Әмма ләкин ул Куръанда юк. Ул хадисләрдә бар яки кыяс белән чыгарылган, ягъни чагыштыру белән чыгарылган хөкемнәр. Мәсәлән, харам нәрсә катгый бер рәвештә Куръанда хамир тыелган. Куръанда хамир тыелган катгый бер рәвештә. Әмма ләкин анда пиво турында берсе дә юк. Һәм галимнәр кыяс аркылы, чагыштыру аркылы аны чыгаралар харамга. Яки мәсәлән, тәмәке тарту. Тәмәке тарту буенча турында Куръанда бер аят та юк. Тәмәке тарту турында. Әмма ләкин башка аятлар бар, башка хадислар бар. Шунда кыяслар чыгара, аны тәмәкене мәсәлән макрухка чыгаралар. Тәмәке макрух. Әмма ләкин инде макрух? Макрух та ике өлешкә бүленә. Алар да ике. Макрух тахриман һәм макрух танзихан. Менә макрух тахриман ул харамга якын. Шушы тәмәке тарту да макрух тахриман. Харамга якын макрух. Чөнки ул зыян китерә. Ул кешене үтерә. Ә макрух танзихан алар аны эшләсәң зыян бар. Әмма ләкин харам түгел. Тыелмаган. Мәсәлән, сүннәтне үтәмәү. Ул макрух тахриман. Танзихан. Кеше сүннәтне үтәми. Намазны сүннәтләр мәсәлән укымый. Ул макрух. Макрух танзихан. Мәсәлән, кыска җиңле кием белән намаз уку. Ул да макрух. Макрух танзихан. Ягъни ул катгый бер рәвештә тыелмаган. Әмма ләкин макрухка керә. Ягъни анда да башка кыяслар белән чыгаралар. Чагыштыру белән чыгаралар. Шушы макрухларны. Һәм без әлбәттә макрух танзихан булсын, ул макрух тахриман булсын, әмма шушы макрухлардан ерак үзебезне тотарга тиешлебез. Чөнки һәрбер макрух эшләнелгән һәрбер макрух харамны якынайта. Кеше сүннәттән аерылды икән, ул ваҗиптан да аерылачак. Сүннәт намаздан укымый башлады икән, ул ваҗибны да укымаячак. Ваҗибны һәрбер макрух безне харамга якынайта. Һәм монда 8-нче мустакрах. Ул да күпчелек әдәпкә таяна. Мустакрах ул да җәмәгать арасында үзеңне тута белмәү. Ягъни мәсәлән, төкерү. Кеше сөйләшкәндә яки кеше булмаса да җиргә төкерү, ул мустакрах, ул ямсыз бер әйбер. Яки мәсәлән, җәмәгать җыелды, бөтенсе утырып торалар, берсе сузылып яткан. Ул да мустакрах, әдәпсезлектер. Шундай әйберләр, алар бөтенсе мустакрахлар. Күпчелек шушы безнең нибезгә, тормышыбызга әдәпкә карый. Һәм һәрбер җәмәгатьнең әдәбе төрлечә була. Мәсәлән, кайбер җәмәгатьтә бер кул белән күрешәләр, кайбер мәсәлән җирдә 2 кул белән күрешәләр. Әдәп. Теге юк, 2 кул белән күрешергә ярамый дип түгел. Әгәр шушы җирлектә 2 кул белән күрешәләр икән, әлбәттә без әдәп буенча
Демәк, шушы ике кулны бирергә тиешлебез. Ни өчен ике кул белән күрешәләр? Чөнки аларда хөрмәт күрсәтү шулай бара. Ике кул белән күрешү бара. Кайбер җирлектә кочаклашалар, мәсәлән, әйме? Төрле җирдә төрлечә. Ягъни һәр җирлекнең бер әдәбе бар. Һәм шушы әдәпне без, әгәр шәригатькә каршы килми икән, без шушы җирлекнең әдәбен үтибез. Үтәмәсәк, уже мустакарахка керәчәк. Әдәпсезлекне ясыйбыз. Анда икенче бер нина дәресне икенче җомга калдырабыз. Һәм монда әйтләр җомга хәтле шушы исемнәрне әйтеп китү. Кем ярдәм иткән мәдрәсә төзелешенә, аларны әйтеп китеп, дуалар кылып куярбыз иншалла. Бөтенебезгә дә бу үрнәк кебек булсын. Теге кешене мактап түгел, мактану өчен түгел, кешегә үрнәк өчен бу эшләр эшләнелә. Сахабалар да үз вакытларында алар бер эшне, бер гамәлне эшләгән вакытта әйтәләр иде. Шулай эшләдек, булай эшләдек, ни өчен? Башка кешеләргә күрсәтер өчен. Ягъни башка кешеләр өчен бер өндәү кебек. Мәсәлән, бер җәмәгать әйтергә була, бер җәмәгать, шушы бер авылдагы бер җәмәгать мәдрәсә төзүдә, яме. Икенче авылдагы халык уйлый, алар төзүгә инде нишләп без төзәлмибез? Мини. Җыелалар, алар да мәдрәсә төзиләр, яме. Аларга бер үрнәк кебек, бер этәргеч кебек була. Без дә иншалла шушы исемнәрне укыйбыз, башка кешеләр бер этәргеч кебек булсын. Чөнки чынлыкта карасак, мәдрәсә төзү ул зур бер эш. Зур бер эш. Кеше үлеп китсә дә, аның китабы, гамәл дәфтәре ябылмый. Һәр вакытта изгелек язып булачак. Уйлап кына карагыз. Шундый эшләрдә безгә күп-күп катнашырга кирәк. Бакча белән булмаса, эш белән катнашырга кирәк. Бер кирпич булса да, шудан алып куйсак та, ул да саваплы бер эш. Уйлап кына карагыз. Теге изге гамәлдә ни юк? Күләме юк. Сен күп ясадыңмы, аз ясадыңмы, Аллаһ Тәгалә карамый. Аллаһ Тәгалә карый нәрсәгә? Безнең ниятебезгә карый. Нинди ният белән без аны ясадык? Чынлыкта да мәдрәсәләребезгә безнең балаларыбыз, безнең оныкларыбыз йөрсен дип, динебезне өйрәнсеннәр дип, бездән соң дугачылар калсыннар дип. Без бит күпчелек вакытта андый эшләрне шундый ният белән эшлибез. Ничек әйтик, прибыльгә уже ни юк, ният юк. Анда гел изгелек кенә. Һәм иншалла мәчет төзелә икән, шунда да ярдәм итеп калыйк. Нинди изге бер эш булса да, билеки булсын. Ике көрәк кар атсак та, изге бер эш. Башка кеше өчен, әби өчен юл ачыла. Кемдер авыр йөри. Шушы карлар өстеннән, әйме? Шуннан бер ике көрәкне карын атсак, әбигә, бабайга йөрергә җиңеләя. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә шушы ике кар өчен бәлки хаҗ кылган кебек савап та бирергә мөмкин, иншалла. Һәм башлап җибәрик. Безнең шушы мәдрәсә төзелешенә ярдәм итүчеләрнең исемнәре: Хайруллина Фатыйма Вагыйз кызы, Дилфә Гыйбадулла кызы, Наҗия Нуртдин кызы, Кармиева Альбина Ахмәдгәрәй кызы, Сафина Нурания Фазил Хак кызы, Галимуллин Наил Камил улы, Галиуллина Розалия Шамил кызы, Мөселман Руслан Фирдәүс улы, һәм Мина кардәшебездән Раилә Фәрит кызы, Кирам улы Рөстәмнән, Кирам улы Рөстәмнән, һәм да үзе мәрхүм булган ди. Машалла. Нургатин Әлфис аркылы китерелгән, Хайруллина Дөлфиядән, Тәнзилә ханым, Илдус Флюр улынан, Гизатовтан, Дамир улы Марселдән,
aytib qo'yik. Alhamdulillahi robbil alamin vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammadin va ala alihi va sahbihi ajma'in. Allohumma salli ala sayyidina Muhammadin va ala ali sayyid min jamil khairat fil hayat va ba'da al-mamat. Amin ya mujibad da'wat walhamdulillahi robbil alamin. Allohu akbar. Inshaalloh taala Allohga savob bersin, bizga bir o'rnak kibik bo'lsin, boshqa kishilarga da o'rnak kibik borsin. Ham bilasizmi, shunda bir ni bor, agar kishi boshqa bir kishi uchun yaxshi ishga o'rnak bo'lsa, o'rnakkina bo'lsa, ham u kishi bir izgilik ishlasa, o'rnak bo'lgan kishiga da izgilik bo'ladi. Anga da savob yoziladi. Ham agar kishi o'rnak bo'lsa bir nosharlikqa, ham u kishi shu gunohni yasasa, o'rnak bo'lgan kishi da gunoh qilashaq. Shuning uchun biz inshaalloh tirishib har vaqtda yaxshilikka o'rnak bo'larga, izgilikka o'rnak bo'larga, savoblar qozonir uchun. Va axiru da'wana alhamdulillahi robbil alamin. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للإيمان والإسلام وجعلنا من أمة محمد عليه الصلاة والسلام وفضل الجمعة على سائر الأيام كما جاء في الأحبار أن الجمعة حج المساكن والسيد الأيام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة موصلة إلى دار السلام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله السيد الأنام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه برارة الكرام خصوصا منهم على أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي المرتضى الأئمة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bizlerge turmuşunu berişi hem turmuşunu ağışı büyük Rabbimiz Allah subhanahu hak ta'ala etken barcha sanalarımız, barcha maqtovlarımız, barcha şükranalar bulsaydı, hakikatte Allah subhanahu hak ta'ala bizlerini yerden yarattı, hem yerge qaytaracak. Ana ibadat kılabız, ana ulug'laymiz, ana barcha hajatlarimizni so'raymiz. Hak Allah subhanahu hak ta'ala agar da o'zining bir bandasini şu hak yoluna, İslam yoluna getirse, kundirse, anandan hiç kim çıkara olmayacak. Hemen de şolay ayarda Allah subhanahu ta'ala o'zining bir bandasini şu hak yolundan, İslam yolundan taypaldırsa, hiç yardımcı bulmayacak. Hemen de şehadet getirip aytamiz, eşhedü en la ilahe illallah, Allah'tan başka ilah yok. Allah'tan başka ilah yok. İlla meğer Allah subhanahu hak ta'ala bizlerini o'zining Qur'oni bilan musharraf qiluvchi, hemen de o'zining payg'ambari Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam o'sha islomga keltiruvchi, yaxshilikqa undovchi, yomonlikdan tiyuvchi bir ham mangilik deymiz. Eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Muhammed aleyhisselam hakikatte Allah'ın kulu, bendelerinin en kurkemi, en uluğu, en kadili. Hemen de üzerine tapşırılan işine yerine yetkirmişi, dünya izinden gitmeyişi. Hemen de Allah subhanahu ve teala'nın sözü bulgan Kur'an-ı Kerim'ne hem özünün sünnetin bizlerge miras hem emanet edip kaldırıcı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e de yüreklerimizin türümüzden çıkan salavat şerifeler bulsayı. Aziz kardeşlerim, şimdi bu Allah'ın büyük gününde, Cuma gününde illa Allah'ın kuşkanın farzın ötüp şu Allah'ın yurtuna geldik. Elhamdülillah bugün Cuma gün, Cumalarımız mübarek bulsun. Hemmemizge de Allah'tan selamı, rahmeti ve bereketleri bulsaydı. Şimdi cemaat dünyada yaşaganda biz şimdi görüyoruz ki bizden türlü halde bulgan düşmanlar var, düşmanlık var. Anın turunda aytamiz, söyleşemiz, düşmanlar var deymiz. Düşmanlık kılalar deymiz, yavuzluk kılalar deymiz. Elbette endi şu düşmanlarının dağın var, açık düşmanları hem yaşırın düşmanlar. Yaşırın düşmanlarının biz hemellerini göremiz. Onların yavuzluklarını göremiz, sizemiz, duyuyoruz. Ama kim işlegenini bilmeyiz. Bunlar yaşırın düşmanlar. Onlar var. Onlar her vakitte de bulganlar, bulaşaklar. Ama var aşık düşmanlar. Onların biz özümüzün gözümüz bilen göremiz, duyuyoruz, bilemiz. Nerse işlegenlerini bilemiz. Nende yavuzluk kılganını bilemiz. Nende vesvese kılganlarını bilemiz.
нинди начаррак эшләгәннәрен күрәбез, сизәбез. Беренчесе белән авыррак, аны белмибез. Әмма без аны тормышыбызда күрәбез, аларның явызлыкларын. Без инде бүген иншаллах хәзрәт ачыкларга тырышабыз, нәрсәләр турында, менә бу ачык булган дошманнар турында. Кемнәр алар? Нинди дошманнарыбыз бар? Һәм инде монда инде без искә төшерәбез, безнең мәскәбезнең зур галиме Абул Лайс ас-Самарканди әйтеп калдырган безләргә шулай дип, кешенең диде 4 дошманы бар. Һәр беребезнең дә 4 дошманы бар. Кемнәр алар? Без аларны беләбез. Алар ачык дошманнар. Әмма бүген менә шуларны искә төшереп үтәрбез. Әлбәттә инде миңа да сезгә дә барыбызга да ул файдалы булыр. Иншаллах искә төшереп үтү кирәк. Һәр вакытта да бер-беребезгә искә төшерәбез, вәгазлыйбыз, насихатлыйбыз, бер-беребез өчен дуа кылабыз. Һәм инде шушындый әйберләрне искә төшереп үтү кирәк. 4 дошманы бар диде. Шуның беренчесе шушы без сезнең белән яши торган дөнья, фани дөнья. Шулаймы, юкмы? Дөнья безләргә дус та булырга мөмкин. Дөнья безгә дошман да булырга мөмкин. Кайсы вакытта дошман була, кайсы вакытта кайчан без бөтенләй дөнья мәшәкатьләренә чумабыз. Дөнья ләззәтенә чумабыз. Дөнья өчен генә яши башлыйбыз. Мәңгелекне онытабыз. Ул вакытта дөнья безнең өчен дошман. Һәм инде шушы безләргә дошман булган дөнья дип әйтергә кирәк. Үзен генә яраттырыр өчен, үзенең генә ләззәтенә чумдырыр өчен, үзенең генә мәшәкатенә чумдырыр өчен барсын да эшләячәк. Инде дөнья безгә кайчан дус була? Без дөньяны да алып барабыз, һәм шушы дөньяда яшәгәндә үзебезне мәңгелеккә әзерлибез. Дөньяны да алып барабыз, дөнья белән дә кылабыз, дөнья эчендә тырышабыз, әмма шушы дөньяда яшәгәндә әлбәттә инде үзебезнең мәңгелегебезне онытмыйбыз. Мәңгелек өчен тырышабыз, чөнки шуның өчен біз килдек шушы дөнья йөзенә. Менә шул вакытта дөнья безнең өчен дус була. Шуңа күрә без онытырга тиеш түгел, дөнья безләргә дошман булырга мөмкин. Һәм бу күпләребезгә шулай да, җәмәгать. Бик күп кешеләргә шулай да. Һәм инде бу турыда да Аллаһ Тәгалә әйтә Коръән-и Кәримдә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون. Нәрсә диде Аллаһ Тәгалә, дөнья тереклеге, яки дөнья тормышы алды торган уенчыклардан башка нәрсә түгел дип. Менә без баягына әйтеп үттек. Монда Аллаһ Тәгалә әйтә безләргә, дөнья тормышы ул безнең өчен яки сезнең өчен уенчык кебек ди. Алды торган бер уенчык кебек. Яки моны тагында күбрәк тәфсирләсәк, нәрсә булыр иде? Дөнья балалар уенчыгы кебек. Ничек нинди генә уенчык матур булмасын, бала шушы уенчык белән бирелеп уйный да, аннан барбер аны ташлый. Шулай бит. 1 сәгать уйный монда 20 минутмы? Нинди генә аның өчен яңа булмасын, матур булмасын, уланы барбер да аннан ташлый. Менә бездәген дөньяда яшәгәндә дөнья мәшәкатенә чүгеп, шушы уенчыкка дөньяга бирелеп, дөнья өчен генә яшәп ятканда бер вакытны дөнья безләргә нишли? Хыянат итә. Безне калдырып китә. Бөтен кешегә дә килә торган үлем килә. Менә дөнья ялтыравына бирелеп, дөньяны белән генә мавыгып, яшәүчеләр әлбәттә бүгенсендә дә бик күп. Шуңа күрә дөнья безгә бер көнне хыянат итәчәк. Калдырып китәчәк. Әгәр дә инде бу шулай икән, шул вакытта инде бу дөнья безнең өчен әлбәттә дошман була, җәмәгать. Шуңа күрә дә без беләбез, дөнья безләргә нәрсә өчен бирелгән икәнне. Дөнья инде безләргә дөнья ахират максатларын үтәү өчен бирелгән дип без аны әйтеп беттек, шулай бит. Икенче төрле әйткәндә, инде дөнья безләргә ахиратка әзерләнергә бирелгән бер урын. То есть мәңгелеккә әзерләнә торган вакытлыча бу бирелгән бер урын. Ахиратка әзерләнү өчен.
Әнә төп максаты шунда. Мәңгелеккә әзерләнү. Шул ук вакытта мөселман кешесе дөньясында алып бара һәм ахиреткә дә әзерләнә. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям да әйтте, бер хадисендә дөньягыз өчен ахиретегезне, ахиретчеген дөньягызны онытмагыз диде. Әгәр дә кеше дөньяга бирелгән дөнья китә, әгәр дә кеше ахиреткә генә бирелә икән, ул вакытта дөнья кала. Дөньяны да калдырырга, дөньяны да бара кирәк. Шуңа күрә дә без дә әйтәбез, ислам ул яшәү рәвеше. Яшәү рәвеше. Һәм инде икенчесе безнең инде дошман ул шулай бөтен кешедә дә булган нәрсәкәй? Нәфс. Нәфс бөтенебездә дә бар. Юкка гына Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтмәде. Аны чагыштырмады иң зур җихад белән. Шулай бит. Атамада шулай дип юкка гына түгел. Бер вакытны мөселманнар бер мөһим бер җиңүне җиңеп кайтканда Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям аларга әйтте: "Менә инде сез бер кеше җихадны казандыгыз. Алдыгызда зур җихад, шуңа әзерләнегез" дигәч, сахабалар сорады: "Я Аллаһның Рәсүле, безнең өчен бу сугыш бик мөһим иде. Беренче сугышлардан булып шунда җиңүгә ирешкәннән соң безнең алдыбызда булган зур җихад нәрсә ул?" Дигәч, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям нәрсә диде? Барыгыз да беләсез, ул сезнең үзегезнең нәфсегез белән сугышу, көрәшү диде. Яки иң зур җихад кеше өчен ул да булса нәрсә? Ул үзенең нәфсесе белән, үзенең туйгысы белән, үзенең ичтендәге булган нәфсесе белән көрәшү, сугышу, аңа каршы тору, аны тәрбияләү. Әлбәттә бу бик авыр эш, җәмәгать. Әлбәттә бик авыр эш, чөнки дөресен генә әйткәндә, нәфеснең бөтен теләге безне җәһәннәмгә кертү. Безнең нәфсебезнең. Шуңа күрә мөселман кешесе Аллаһның сүзләре белән, Коръәне белән коралланган һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям хадисләре белән коралланган кеше яки диндә белгән кеше генә аңа каршы тора ала. Әле алайда бик авыр. Әле алайда бик авыр. Чөнки нәфсе һәрбер секундта, һәрбер мизгелдә, шайтан шикелле һәрбер мизгелдә сакта тора һәм безне нинди булса да бер гынах кылдырырга яки шундай нинди булса да бер начар эш эшләтергә әзер. Аны җиңел юлларын күрсәтәм дип, без инде шушы нәфсебезгә бирелеп бик күп гынахлар кылабыз. Инде Аллаһ субхана тагала да Коръәни Кәримдә Юсуф сүрәсендә Юсуф галәйһиссәлам сүзләре белән булай дип әйтә: "Хакыйкатьтә мин үземнең нәфсемне дөрестләмим. Аны якламыйм, аны дөрес дип әйтмим, чөнки минем нәфсем мине явызлыкка өндәйди." Бу Юсуф галәйһиссәламнеке, безнең нәфсебез дә безне явызлыкка өндәй. Һәм инде Абдулла ибн Аббас радиллаһу анһумнан риваят ителгән хадистә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Иң явыз дошманың синең кабырга арасында булган нәфсең" ди. Карагыз, иң явыз дошманың синең кабырга арасында булган нәфсең. Шуңа күрә дә нәфсе белән көрәшү бик авыр, җәмәгать. Әлбәттә аның белән көрәшергә, көрәшмичә генә җәннәткә кирип булмый. Дөнья белән көрәшәбез, нәфс белән көрәшәбез, шайтан белән көрәшәбез, начарлык белән көрәшәбез. Шушы көрәш нәтиҗәсендә генә тақвабызны арттырып, иншаллаһ, Аллаһның җәннәтенә ирешәбез. Монда инде күп сөйләү кирәк түгелдер, без буларның барысын да беләбез. Бу искә төшерү үтү генә. Өченче дошман кем? Өченче дошман җин затыннан булган шайтан. Шайтан. Һәрберебез дә беләбез, шайтан ул җин затыннан, уттан яратылган. Шулай бит. Һәм инде бу турда да Аллаһ Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Тәхкый шайтан сезгә дошмандыр, сез аны дошман тотугыз." Бик күп урыннарда Аллаһ Субхана Тәгалә безнең исебезгә төшерә шайтанның нәрсә икәнен. Шайтан сезгә ачык дошман ди, бер урында шайтан сезнең явыз дошманыгыз ди, шайтан сезне төрле юлларда сагалап тора ди. Һәм инде шайтан сезнең үзенең вәсвәсәсе белән
җәһәннәмгә кертергә тели дип. Менә бу аятларда мин кыскача гына алдым. Алар бик күп. Алар безләргә барыбызга да мәгълүм җәмәгать. Нәбусы инде шайтанның гамәле. Шайтан әлбәттә безне һәр бурында сагалап тора. Алдыбызда киртә булып ята. Каягына борылсаң да синең каршыңа чыгып, сине шушы Аллаһ юлыннан, исламнан, хакыйкатьтән биздерү, адаштыру, иманын югалтыру һәм инде җәһәннәмгә кертү. Бу шайтанның эше. Ул вәсвәсә кыла безләрне. Әмма дә тагын бер дүртенче дошман бар, ансы кешеләрдән булган шайтан. Шулай дип әйтәбез, шулай кешеләрдән булган шайтан. Бусы тагын да куркынычрак. Ни өчен? Чөнки җиннәрдән булган шайтан, әйтик, шайтан ул безгә вәсвәсә кыла. Вәсвәсә кыла. Шулай бит. Моны эшлә, тегене эшлә дип безгә пышылтый, әйтә, шуны сала, вәсвәсә дип әйтәләр, шулай бит. Әмма кешеләрдән булган шайтан ул вәсвәсә генә кылмый, ул безләрне шушы гынаһны, зулымны эшләргә этәрә, күрсәтә һәм эшләргә ярдәм итә. Беренчесе вәсвәсә генә кылганы, икенчесе кешеләрдән булган шайтан кеше, менә шушы булган зулымны, гынаһны эшләргә этәрә, күрсәтә аны, эшләп күрсәтә. Һәм инде шушы эшне эшләргә, шушы зулымны эшләргә, шушы гынаһны эшләргә булыша. Менә монсы тегесенә караганда да зарарлырак. Һәм андыйларда кешеләр арасында бик күп җәмәгать. Шуңа күрә аның эше кешеләр яныннан китергә тәкъдим ителә. Качырга тәкъдим ителә. Китергә бөтенләй качырга. Чөнки алар әлбәттә инде безне дөньядан да мәхрүм итәчәкләр, һәм иң мөһиме ахираттан мәхрүм итәчәкләр, җәннәттән мәхрүм итәчәкләр. Менә шушы инде әйтергә кирәк, 4 әйткән шушы дошманыбыз бар. Җәмәгать, әлбәттә аларны инде без барсын да беләбез, һәм аларны беркайчан да истән чыгарга ярамый. Дөньяга биреләбез икән, дөнья безне алдаячак. Нәфсебезгә биреләбез икән, нәфсебез безне алдаячак, калдырачак бер көнне. Шайтанның сүзләренә колак салабыз икән, шулай ук безне тугры юлдан биздерәчәк, иманыбызны югалтырга мөмкин без. Һәм инде кешеләрдә булган, начар кешеләрдә булган, гынаһ кыла торган, яман кешеләрдә булган гамәлләрне күрмик, алардан китик, алар янына бармыйк, андый кешеләр булса. Аларны үзебезгә дус итеп тоту бөтенләй аңлашылмый әмәгать. Андый кешеләр янынан, шуңа күрә әйтәләр, китегез, качыгыз андый кешеләр янынан. Чөнки алар шайтанга караганда да яманрак. Шуңа күрә менә буларны иншаллах инде янәдән дә бер исебезгә төшереп үттек. Иншаллах Аллаһ Тәала үзе сакласын. Шуңа күрә дә бу мәсьәләләрдә бөтенесенә дә Аллаһка сыйыну кирәк. Аллаһтан ярдәм эзләргә кирәк. Аллаһка ябышырга, Аллаһның арканына, Аллаһның Коръәненә ябышырга, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның сирасына тотынырга, аның тормышын өйрәнергә, хадисләрне өйрәнергә, иншаллах, шул вакытта гына без инде коралланган булабыз. Шушы коралларыбыз булганда гына, менә шушы дошманнарга да инде каршы тора алаячакбыз. Аллаһ насип итсә. Шуны Аллаһ Тәала барыбызга да насип итсен җәмәгать. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил газим ва нафa'на ва iyyakum bil ayati ва zikril hakim innahu huwal ghafurur rahim al-jawadul karim as-sami'ud du'a. Allah subhanahu wa ta'ala Qur'an-ı Kerim'de ayette kullu nefsin zâ'iqâtil mevt, her bir kişiye ölüm girer, her bir can ölüm aşısını tatır dey. Cemaat elbette indi aramızdan yakınlarımız, kardeşlerimiz, eti enilerimiz, Müslüman kardeşlerimiz, hatta bağır jimmiş bulgan balgalarımız kitip bara. Elbette buna kişiru ağır, ama indi biz bilemiz sizin bilen Allah Teala inna lillahi ve inna ilahi raciun. Allah'tan kildik hem Allah'a gidecek. Bu dünyada bir gene kalgan kişi de yok. Kimdir irte kite, kimdir sın kite,
Аллаһның тәкъдире жетсә, bir секундта тормай. Шуңа күрә менә безнең дә шундай бер кардашыбыз фаҗигалар рәвештә халак булды бүген иртән. Бу инде безнең дустыбыз, кардашыбыз, коллега дип әйтергә кирәк. Бу Муслим районының имам мөхтәсибе Абдул Карим хәзрәт Моратов. Ул Казаннан бүген иртән кайтырга чыккан. Алдагы көнне генә әле бернинди теге ние юк. Менә җәмәгать экзаменнар биреп, Риода экзамен биреп, магистратурада укып, шуннан инде диплом эшләрен тапшырып, иртән инде кич чыкмаган, иртән иртәрәк торам, 5тә торып юлга чыккан булган, чөнки Муслимгә кайтасы бар, җомга үтәргә кайтасы булганда һәм Мамадыш тирәсендә инде юлны югалтып, аска төшеп капланып, шунда инде халак була. Абдул Карим хәзрәт Түбән Камада туган, инде балай туган авыл әтиләренең Минзәлә районы Аю авылы. Иртәгә Аллаһ насип итсә, сәгать 10-да шунда җеназасы булачак, шунда күмеләчәк. Түбән Камада туа һәм Түбән Камада мин аны шул вакыттан бирле беләм, ул укыту эшләре белән шөгыльләнде, балалар укыту белән. Бик күп балалар укытып, шундай бик тәҗрибәле укытучы. Бик тыйнак, шундай бик ихлас, бик тәкъва егет иде. Бөтенләй бары тип 36 яшь кенә я. 36 яшьтә булуына карамастан 6 баласы бар иде менә. Тол хатыны һәм 6 баласы калды. Әлбәттә авыр җәмәгать. Әти-әнисенә дә, хатынына да, балаларына да ни генә булмасын, шуңа күрә дә менә без мөселманнар инде әлхәмдүлилләh бу мәсьәләдә булдырылган кадәр булышырга кирәк булыр. Анда инде бер генә түгел, бәлкем бүтән мәсьәләдә уйларга кирәк. Инде кемнәрнең бер булышасы килсә, безнең монда бухгалтериядә счетлар ачылган, инде закан фондыннан эшләделәр. Инде теләсәгез, үзегезнең ярдәмләрегезне җибәрә аласыз, иншааллах. Инде иртәгә инде булдырылган кешеләр инде җеназасына катнашалар. Монысы да бик зур саваплы гамәлләрдән. Инде Абдул Карим хәзрәтнең шушы Аллаһ теләдән сорыйбыз, кылган барлык изге гамәлләрен кабуллардан итсә иде. Аллаһ юлында нинди гамәлләр кылган булса, без аны беләбез. Аллаһ күбрәк белүче, нәшә кылган барлык гамәлләрен кабул итеп, Аллаһ Тәала үзенең фирдәүс җәннәтләренә кертсә иде, каберләрне ирконнарлык кылса иде. Инде шушы менә шушлай сезнең белән без утырган шикелле бергәләшеп шу Аллаһның җәннәтләрендә күрешергә насыйпларда иләсә иде. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Ар-рахманир-рахим. Малики йаумид-дин. Ияка нa'буду ва ияка наста'ин. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك الراحمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين برحمتك. وأقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Cemaat saflarını tığızlağız, tegizlənigіз, araдағы saflarını, alдағы saflarını tuturub kelegіз, tegiz edip basaqı namazdan bütünlüğü şunda. Allahu Ekber.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن للمتقين مفازا حدائق وعنابا وكواعبا أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرنكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله السلام عليكم ورحمة الله أستغفر الله اللهم Намағат мына мында ұртаға камера жайылған беді. Ана имам өтмеші анда кірмәгіз. Имам өткеннен соң аннары кіріп отыра тұрған болсын. То есть вот застелен ковер, это не так просто застелен. То есть пока имам не пройдет, не занимайте ковер, потому что потом имаму приходится скакать через людей. Как имам прошел, пожалуйста, занимайте, читайте. Салам.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر لا حول ولا قوة إلا بالله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سبحانك يا معبد سبحان الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير الله والحمد لله إلهي آمين الحمد لله الحمد رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين ushbu qilmishimga namozlarimizni aytib zikr tasbihlarimizni bergan sadaqalarimizni o'qigan ushbu oyati karimalaringni tutgan urozalarimizni qilgan hajlarimizni da o'z rahmatlaring bilan qabulliklarga erishtirib endi ushbu o'qilarimizda da bo'lgan barlik kemchilik va xatolarni da g'afurlarda eylasang edi ya Rab malayında ushbu o'qilarimizdan hosil bo'lgan ajr va savoblarni ushbu dunyoda rahmat etib jibarilmish Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'da ruh şerifine eriştirib onu ruhun şahit kılsan edi. Haminde bizlerin de zimmetlerine kıyamet gününde mahşer meydanında Rabbim Peygamberimizin de şefaatlerine layıklarda eylesen edi. Ya Rab malayında ushbu o'qilarimizdan hosil bo'lgan ajr va savoblarni Peygamberimizin ahli beytinin, onun sahabelerinin, adi kilikten barcha peygamberlerinin, anbiyalarının haminde bizlerin de ushbu meşlere kelip kullarımızını ko'tarib duo qiluvchi qardoshlarımızdan Dindi ervahlar doğan bitken olsa, eti eni olsa, eti enilerimizin ebi baba irham kız doğanlara, bundan bizlerden indi ervahlar doğan bitken olsa, şuların başarında ruhlarını, şıbıklarını şahat kılıp, alarını bulgan günahlarını yolluqa, kılgan izliklerini, kabullıklarına iştirip, ecir ve sevaplarını arttırıp, sonra barışak urunlarında Rabbim başlasında cennetlerden nasiplarda eylesen idi. Rabbim Allah'ın da isen bulunan hem bilgirekte üşme iştke jilan barışak kardeşleri bizge alanı yakınlarına, doğanlarına, balalarına, helal efetlerine, Rabbi hamda bizine iman kitabına secde kıluşu itaatçı barça İslam ehline isenlik ve imanlıklar nasibiyle ve fetlerden ve veladerin imikli ve kalgan umurlarında da şudan hak yolunda bulup İslam dininde bulup Rabbimizin kuşkanları ötep tiğanlarla teyilip yaşayıp uzun rahmetine yaşayıp uzun rahmetin bile uzun cennetlerine kirege Rabbim her bir bizge nasiplarda eylesen idi. İllere bizge, günlere bizge, şehre bizge de şım tınışlıklar, şım iminlikler nasiplarda eylesen idi Rabbim Allah. Indi bendeler ko'ngilga mehribon shafqat sarab qalblarini tog'inda imonlari bilan o'zi poklasang edi. Rabbim Allah bizlarga xayrli bo'lgan ilmlarni olga, xayrsiz ilmlardan ham fitlardan javob qilsang edi Rabbim Allah. Balalarımızga, balalarımızga tevfik, hidayet, iman, istikametler bilsang edi. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمة الراحمين. الله تعالى قول جماعة الرزق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.